Кыш уртасында суда yüzü yarışları, Алабуга традицион yüzü турниры булды. Чемпион физкультура сәламәтләндерү комплексынан хәбәрчеләребез язмасы. Чемпион физкультура сәламәтләндерү комплексында yüzü буенча узган ачык республика ярышларында илнең төрле төбәкләре вәкилләре катнашты. Спорт һәр кайсы өчен яшәү рәвеше, күнегүләрне көн сайын үткәрәләр. Алабугада һәр ел башында yüzü ярышларын үткәрү матур традициягә әйләнде. Быелгы ярышлар 3нче тапкыр уздырылды. Мастерлар категориясендә 25 яшькә җиткән yüzүчеләр узышты. Әлеге категориядә yüzү белән шөгыльләнүчеләрдән башлап форманы саклап калучылар да, халык ара дәрәҗәдәге ярышларда катнашучылар да осталыкларын күрсәтте. Главное участие. Иң мөһиме ярышларда катнашу. Бу актив хәрәкәт, сәламәт яшәү рәвешенә, спортның бу төрен популярлаштыруга исәпләнгән. Барысы да сәламәтлек хакына. Дистанцию мы проводим в абсолютном первенстве только 50 метров, это спринт мастерс. Без дистанцияны абсолют беренчелек өчен 50 метр арада сайладык. Билгеле бер вакыт эчендә очколар исәпләнә. Бу суда yüzүне популярлаштыру өчен мөһим. Мондый турнирлар төрле яшьтәге кешеләргә кирәк. Ветераннар да, сәламәт яшәү рәвешен алып баручылар да барысы да катнаша ала. Иң яхшыларны 4 категория – ирекле, аркада yüzү, брас, баттерфляй алымнары буенча ачыкладылар. Барысы да бердәм 50 метрлы дистанцияда узышты. Плаванием занимался долго, но так, слабо. Yüzү белән озак шөгыльләндем, әмма үземнән канәгать түгел әле. Моңа кадәр ярышларда катнашканым булмады. Үзем генә йөздем. Әгәр чакырсалар, кеше сынап карармын дип уйладым. Ярышлар тәҗрибәм юк. Миңа yüzү авыррак әле. Алабугадан yüzү буенча ветераннар арасында узган ярышларда 15 кеше катнашты. Шуларның 8-е призерлы урынга лаек булды. Алабуга ир-атлары командасы эстафетада беренче урынны яулады. Алия Галиуллина, Әлфинә Хуҗина, Айра Шәгаләмов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Ташкеше авылында бер кемдәшсезлектән аптырамый, үзе мәшгуль булып теркәлүнең нинди өстенлекле яклары бар? Бу районыннан махсус репортаж. Татар революционеры публицист Хөсәен Ямашевның тууына 140 ел башкалабызның Тукай музеенда мәшһүр шәхесне зурлап искә алдылар. Ислам динен рәсми кабул итүенә 1100 ел тулуга әзерлек бара. Бу хакта тулырак мәгълүмат белән Казан федераль университеты мөгаллиме Рафаэль Вәлиев уртаклаша.